иртә Сәлимә. Хамы Галимиян. Хаумагыз хөрмәтле тамашачылар, хәерле иртә Республика Россия Башкортстан каналында аваз тапшыруы тура эфирга сыга. Студияла һездә Сәлимә Исламова һәм хезмәттәшем Галимиян Ибатуллин сәламләйм. 17 мартта тәүәл бер анынан талантлы Курайсы һәм яшь кенә сагыннан арабадан киткән билдәле артист Рөстәм Шәрипов исеменә Курайсылар бәйге үтәчәк. Рекламадан һуң ошо хакта тапшырылуыбыздың сираттагы кунаклары менән тура эфирдә һөйләшербез. Безнең каналда калыгыз. Автомобиль, яңы фатир, затлы йөк түгел. Тулган көнегә иң кадерлеһе йыр бүләк. 15 минутта һәр юма Россия телеканалында. Теләкләрегезне ихлас күңелдән тапшырыгыз. Белешмәләр өчен телефон 295 92 73. Елайыр районы безгә данлыклы мәшһүр Курайсылар бүләк иткән бәрәкәтле йыр Ишмулла Дилмөхәммәтов, Азат Айтқолов, Рөстәм Шәрипов кебек музыкантларның исеме барыбызга да таныш. 17 мартта тәүге тапкыр Рөстәм Шәрипов истәлегенә Республика Курайсылар бәйгеһе үтәчәк. Конкурста оештыру катнашучылар уның шарттары турында Елайыр районының якташтар берлеге рәисе Идел Алсынов һәм Башкортстандың атказанган артисты Марсель Сәйдов менән тура эфирдә әңгәмә корабыз. Хәерле көн, егетләр. Кәйфтәрегез? Аллаһка шөкер. Ясынлап та Елайыр Курайсылар төяге билдәле музыкант Рөстәм Шәрипов яшь булуына карамастан Башкортстанда гына түгел, Рәсәй кимәлендә лә билдәлелек яулап өлгерде. Тынгыһыз егетнең күп язмалары игътибарга лаек, әмма уның әллә күпме уйналмаган көйҙәре, тормышкашман хыялдары калды. Сәхнә астаһы истәлегенә бәйге үткәрү хакында былтырдан ук минең белүемсә хыялланалар иде һәм ниһаять быел 17 мартта ул безнең үтәсәк. Кемдер оештыра, кемдер үткәрәсәк, егетләр. Аллаһка шөкер, ниһаять ошо көн килеп итте. Оештыру килгәндә оештыручыларга ул Елайыр районы якташтар берлеге, яшьтәр берлеге һәм әлбәттә Курайсылар союзы берлектә бул эш алып барыла. Оештыру процессы Аллаһка шөкер яхшы бара. Бөттүк дип әйткәндә лә хаталамас инек. Һәм катнашу теләге белдергән кешеләр дә күмәктер. Нисә кеше? Моны бүгенге көнгә 60лап заявка бар. Куаныс нимәһе икенче өлкәләрдән хатта катнашырга теләк килгәндер. Ул менә безнең күрше Силәбе өлкәһеннән бар, Ырымбурдан да бар шулай. Афарин. Һәм шартларга килгәндә кемегез әйтеп китә ала быелгы нинди үзенчәлеге бар тәүге Курайсылар бәйгеһен? Әйтеп үтергәрәк, Рөстәм Шәрипов ул заман Курайсы дип әйтергә була. Заманса уйнаны әйткәндә шарттары иң кесе безнең 6 яшьтән алып 16 яшькә тикен 16 яшьтән Үскә. Туканга йөзгә тикен. Теләге бар, рәхим итһеннәр. Инде кемдер баһа бирәсәк Курайсыларга? Рөстәм Шәриповтың якташтарымы яки билдәле Курайсылармы? Әлбәттә, иң беренче рәттән әйтеп үтергәрәк, ул авылдашы мәшһүр Курайсы Азат Айтқолов буласак, һәм минең янда утырган Марсель Сәйдов та, Айрат Карасов, Юлай Ганиддинов һәм башка билдәле булган Курайсылар жюри агзалары булып утырасактар. Рөстәмнең якын дусы дип әйтәк тә булашлай Марсель һине нинди көйҙәр уйнай торган әле генә һөйләй башланың сынапта ул безнең заман Курайсыһы. Шулай ук классик көйҙәрҙе лә ошо безнең милли Курайда сәхнәгә сыгара бит инде ул, сыгара ине. Рөстәм ул бик талантлы яшьтәрдән иң шәп мощный Курайсылардан береһе дип әйтәм мин, бик тә яңлышмасмын. Рөстәмде Башкортстанда гына түгел, сит өлкәләрдә лә, Рәсәйдә лә, безнең уның менән ниндәй генә илләрдә йөрмәнек, безнең Кытайда ла йөрнек, Голландияда ла йөрнек, күп ерләрдә йөрергә туры килде. Рөстәм ул үзенчәлекле Курайсы, ул классик көйҙәрендә бик матур итеп яратып башкарды. Уның кассета заманында ла нисәлер кассеталары сықты, компакт дисклар, Курай Dance 2, уның күп хәзерге менә яшьтәр уга карап үстеләр һәм үсеп киләләр. Менә бая шарттарда әйткәндә, менә хәзерге нинди үзенчәлекле уның конкурсы ул менә яшьтәргә
Шундай мөмкинчелек бирелә. Без бит менә Юлай агайлар менә төп икенче конкурсларга килгәндә Юмабай Исәнбаев, Ишмулла Дилмөхәмәтов менә безнең бөек әдәм искусында аларның шарттары бөтенләй аерылып тора. Унда без уйнайбыз халык сан, Курайдың көйдің тарихын сөйлеп, төбіне еткіріп. Рөстәмдікілі әмәлекен шулай була, оның икенсе яғы бар, мұна яшьтәргә мүмкіншілік көйді аранжировкаға қалып мүмкін келіп ойнарға. Заманса, шулық баянға қошылып, шулық домбыра, кімдің нендей мүмкіншіліктері бар, кімдің рахиметтенер келендер, сондай шарттар. Изел, бұны Елай районында, Елай районы яқташтар бірлігі Рөстәм Шәриповтың ихтирәген арнап, бағышлап, үдегедің районығызда, оның исемен мәңгірештіресін һәйкәл, нисектер яки бірей бюст орынлаштыру мөмкинлеген қарағанығы жоқ, сөнки талантлы кешегә нисектер бір билдә кәрәк, искә төшереп торғанысы. Әлбәттә, біз үзебезгә ошо конкурсты үткәрүдән тыш мақсат қойдық, оның қабір ташы асырға, бюст асырға тип. Ошо бөтә йылган ақсаларды біз шуға ялеп итәсәк бит Алла бирһә. Қайда орынлаштыра алсақ? Ул Юлдыбай ауылында. Туган ауылында. Бұл Құрайсылар бәйгеһе мен белүемсә район кимәлендәгенә былтырмы үткәрелгән, шулаймы? Уныһы булса шул якташтар берлеге һәм Ишмулла Дилмөхәмәтов уларның кушып безнең Елайрның бернисә шу безнең остазларды кушып бәйгеләр үткәргәндәр инде. Былтыргы елда үткәйне. Быелгы елда кигәндә инде конкурстың үтү урыны төйтәйек, ул кустарын 12 урамында үтәсәк, һәм конкурс иртәнге 9-дан алып көне буена дәвам итәсәк, кискәне Хусейн Әхмәтов исемендә Башкорт дәүләт филармониясында зур концерт Сара менән үтә. Гала-концерт демаклау. Егеттер буны Ишмулла Дилмөхәмәтов исемендәге Құрайсылар конкурсы бар, башка бәйгеләр бар. Рөстәм Шәрипов исемендәге конкурс ярыш улар арасында югалып калмас микән? Һезнең шәхсән фикерегез. Менә Аллаһка шөкер, менә быел беренче тапкыр үткәрәбез инде. Иншалла, менә без әле ултырахында уйлайбыз. Менә безнең Ишмулла Дилмөхәмәтовтан һәм Юмабай Исәнбаевтан ул 5 елга бер үткәреп тора. Без тырышабыз, без әле ул Елышабыз, Союз Құрайыстов рәисе менән Илшат Султангариев виз булган Құрайсылар һөйләшеп, без уны 5 елга буһала, 4 елга бер буһала, нисек хәлдән килгәнсе үткәреп торабыз. Фундаментал хак. Хөрмәтле тамашачылар, Рөстәм Шәрипов башкаруында сыңара утырына көенә клип карагандан әңгәмәне дәвам иттербез. Без туры эфирдә эшләйбез. Без менә бергә калабыз.
Аваз тапшырыгы 17 мартта Өфөлә Рөстәм Шәриповтың истәлегенә Курайсылар конкурсы үтә. Ошо хакта Елай районының якташтар берлеге рәисе Идел Алсынов һәм Башкортстанның атказанган артисты Марсель Сәитов менән һөйләшәбез һәм әңгәмәне дәвам итеп һорагы килә. Касанга тиклем заявкаларда алаһыгыз? Заявкаларның мына бүген 11 март һуңгы көне инде. Ошо күнгәсә бер дәвам иттек. Заявканы һез контакт селтәрендә безнең төркемдә я булмаһа электрон адреска һез ибәрә алаһыгыз. Без аларны барын да кабул итәбез һәм үзегезгә кирәкле рәвештә язып алып калсакбыз инде. Бүген һуңгы көне шул мөрәҗәгатьләрне кабул итәбез һәм беренче тур 12-дә үтәсәк дип. Шулай. Бер турда. Әлбәттә. Бер турда була. Бер турда. Бер турда үтәсәк. Барыгын да тыңлап үтәһегез. Ике турга бер нисек тә килеп сыгы, әмма ләкин кешеләр күп. Бөтен дә тыңлап Бер үтеп булмай турда бәлкем. була ничек уның баһала була. Бәлки уның классик академик музыка халык көйен башкару мөмкинлеге насаррак, эстрада йырдарын заманча көйләрдә ул оста уйнайдыр. Егетләр. Шуның өчен зур ягзалары бар. Кәңәшләшәбез. Курайсылар бәйгесендә еш үтә. Унан тыш әйтеп үтер кирәк, егетләрдән тыш Аллаһка шөкер безгә ишә кызлар да заявкалар җибәрделәр. Шуны әйтеп кирәк. Кызлар да. Курайда юнасатлар да бар. Тамашачылар да был конкурста катнашу теләген белдерә шикелле. Хәерле иртә, һаумыгыз, тура эфирда кайдан шылдыратаһыгыз. Алло. Алло, Һаумыгыз. мен Авырғазынан Әйе. Илнар бол. Бuna егеттерге сұрағым бар. Репертуар бойынша Рүстәм Шәрипов ойнаған көйләрне мұтлақ мекен или башка өзіңдің туған жерің дастақтан көйләрді ойнарға була мекен? Үзегезнең катнашкыгыз киләме был конкурста? Әйе, катнашка килә, мен үземнең Рәхмәт. укусы менән килгән. Әйе, рәхмәт. Авыргазынан егетләр ул әлбәттә бәлки һуңлау ла мөмкин, бәлки ничектер аерым бер кагыйдә буенча ерактан килгән Рәхим итәләр. тамашасы. Юк, әлбәттә улар Рөстәм Шәриповның репертуарынан түгел, үзләре белтелгән көйләрдә уйнап китә алалар. Мөмкинлек бар. Авыргазы эфиргә Өфөннән ераграк бит инде теге кагыйдәннән ситтән генә аны кабул итү мөмкинлек буласак, машы агайда укучысы менән килгән. Әлбәттә улар. Бүген вакыт бар. Әйе, бүген өлгермәһә, Әйе. сәгать иртәнгә егеткә тик. Шулай иртәгә. Шулай кына без әле күреп утырабыз. Елайыр якташтар берлегенең яшь кенә рәисе бар. Белүгезчә, һез күбрәк яшьтәр менән эшләйсез. Елайыр яшьтәре әүдемме? Әлбәттә, моны әйтеп үтер кирәк. Аллаһка шөкер, һуңгы 2 елда моны Елай районы яшьләре берлеге бик әүдем эш алып бара. Шулай ук моны үткән 2 елда якташлар очрашы үтте. Беренче ел үтте Башкорт дәүләт филармониясында, икенче конкурс хол бинаның зур залында үткәйне. Быел иһә моны яңа форматта, яңа рәвештә дип әйтеп үтер кирәк, үткәргә булдык. Чөнки безнең моны шулай мәшһүр Елайыр яктары ул Курайсылар ягы диләр бит. Бай яктар шуңа без Рөстәм Шәриповның истәлегенә дип шулай яңа форматта, яңа концерт формында конкурс, республика конкурсы үткәргә булдык инде. Шулай кына безнең өстәлдә Курай Әйе, Марсель был Курай дигән мактанысын китермәгән, уйнарысын китергән хәгәр шулаймы? Әлбәттә. Инде көйне эштәрә хәгәр. Безнең бөек Елайыр районы Ишмулла Дилмөхәммәтовтан көйе йыры Таш туры көй. Рөстәм Шәриповтан истәлегенә уйнап эштергән килә. Афарин. Матур көйдәрдән бере. Шулай безнең өстәлебездә шундай афиша ята. Был күрүгезсә гала концерттың афишаһы. 7 март киске сәгать 7-дә Хусейн Мөхәммәтовның Башкорт дәүләт филармониясының зур залында. Кемдер конкурста катнашмаган кешеләр, тамашачылар әлбәттә был конкурсның шундый матур концертын кискеһен сәгать 7-дә барып карай алалар. Йырсылар буласак, биюсләр, йырсылар яки бары тик Курай
Юк, әлбиттә, концертка килгәндә безнең концерт бик бай йөкмәткеле буласак, онда башкорт эстрадаһының талантлы артистлары сыгыш ясак, шулай гына әйтеп үтер кирәк. Хурматулла агай Үтәшев кебек, Азат агай Айткулов, Аргымак төркеме Мирас, фольклор, йыр һәм бию ансамбле. Зур тамаша буласак инде. Тамашалы һәр вакытта ла һай булырга тиеш. Әлбиттә башкорттың яраткан һыя сәй. Һеҙгә күстәнескә һәм бүләккә Тастан компанияның шундай тәмле сәйләрен бүләк итәбез. Рәхмәт. Күңелдән каршы кабул итеп алыгыз. Эшегездә уңыштар, шундай изге ниятегезгә уңыштар теләп һеҙҙең менән хушлашабыз. Рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Һава Сапшырының шишәмбе сыгырылышы тамам. Күңелегездә һәр саҡ ят ҡояшы тантана итһен. Әбәс Сәлимә Исламова һәм Ғәлимйә Ниватуллин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ, бер ҡасан да күңелегеҙҙән моң китмәһен.